Тапшыруыбызны дәвам иттереп, сезне Ирактан килгән милләттәшебез белән таныштырабыз. Америкада яшәүче татар Фарук әфәнде Гыйззатуллин бездә кунакта. Исәнмесез, Фарук? Исәнмесез. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Һәм менә сезнең белән инде ничә ел Америкада яшәгән татар белән үз телебездә аралаша, сөйләшә алуыбызга тагын да шатбыз. Мин дә шатланам. Казанга килүегезнең сәбәбе нидә, Фарук әфәнде? Сагынып килдегезме туган якны? Туган яр, әтием монда туган. Тукайның туган елында 1886-да туган. Тукай белән бер елгы булып чыга инде тигез. Менә ничек читкә китү хәлләре революциyaдан соң булды? Революция вакытында китте. 1918-19 елларында моннан Кытайга барган. Анда Кытайда әнием белән дә танышкан, өйләнгәннәр. Әниемнең әти-әнисе дә Казандан. Демәк, сезнең чыгышыгыз Казаннан булса да, сез үзегез инде читтә Кытайда тугансыз, әйме? Мин Япониядә тудым. Япониягә киткәннән соң. 1923 елында әти-әнием Япониягә күчкәннәр. Анда 33 ел яшәделәр. Анда татар җәмгыяте бар иде. Безнең шәһәрдә 150 аилә бар иде. Әтием татар җәмгыяте курган, мәсҗид тә курган, татар мәктәбе дә курган. Анда мин беренче 5 елны татарча иске хәрефләр белән укыдым. Сез демәк гарәп язуын, иске татар язуын да беләсез инде. Беләбез. Шуңа күрә мөгаен туган тел сезгә кичкенәдән сеңеп калган, онытмагансыз, әйме? Онытып булмый. 50 ел татарча сөйләмим. Чөнки сөйләшергә кеше юкмы? Кеше юк. Ә хәләл җифетегез, тормыш иптәшегез ул татар кешесе түгелме? Американцлар, төрекләр, ama татарлар түгел. Ләкин тел барбыр да онытылмый, әйме? Ama benim tatar iптәшләрем бар, амалар Сан-Францискода. Ә сез үзегез инде шәһәрдән? Лос-Анджелеста. Фарук әфәнде, менә Лос-Анджелеста нинди хезмәт кешесесез? Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мин t-shirtlarga дизайннар эшләп басабыз. Демәк, кием дизайнеры инде бит. Фабрикагыз монда Казанда да ачырга җыенмыйсызмы? Мөмкин булabilir. Мөмкин була. Казан ничек соң? Ошадымы? Татарстан, татарларны ничек күз алдына китерә идегез? Бик акчалы, бик акчалы. 20 ел əvvəldən birlə kiləsin kilə, amma kilmədim. Yaxşı buldu. Hazır bik matur Kazanını görəm. Tatar aşları aşıyım, bik təmli. Təmli bulsun restoranında aşadım. O da bik təmli. Демәк, сезнең инде Казанга килү теләгегез, хыялыгыз тормышка ашкан. Хәзер инде менә Казанга килгәннән соң иң беренче күргән җирегез, иң беренче очрашкан татарыгыз сездә нинди тәэсир калдырды соң? Кара әле татарлар мондый була икән дип уйладыгызмы? Мин шашырдым. Урамда йөргәндә татарча сөйләшәләр. Бик күңелле. Тагын татар теле, менә татар телен камил беләсез, инглиз телен беләсездер, тагын телләр беләсезме? Японча да беләсезме? Японча да беләм, төркчә дә беләм. Төрекчә дә беләсез. Çünkü Türkiye'de 6 yıl yaşadım. Ortaokulunu, aslında liseni, gimnaziyamını Türkiye'de bitirdim. Фарук әфәнде, бик белемле, бик гыйлемле һәм бик булган кеше икәнсез. Менә безнең тамашачыларыбызга да шушы үзегез белгән телләрдә исәнләшеп күрсәтегез әле. Японча исәнсез ничек була? Konnichiwa дип әйтәләр. Konnichiwa. Konnichiwa. İsәнмесез? Türkçe olsa nasılsınız? Nasılsınız? Ansın bilәбез инде. İngilizce how are you? Бик матур. Менә шушы Tatarca İsәнмесез, саумысыз? Шулай. Менә шундый теләк булмыймы соң Америкада яшәгәндә сөйләшергә янымда татар кешесе юк дисез бит инде. Татарча сөйләшеп, чәй ичеп утырасы килгән вакытларыгыз буламы? Була, бик була. Җир су дибез бит инде. Казанны күрмәсәгез дә сагыну буламы Казанны? Минем torunlarım var. Torunlarga tatarca yırdım. Tatarcha җырлыйсыз? Çəpitə deyib. Bu əpipənin Amerikaça variantı indi. Andası bas kızım əpipə. Anda da yırdım balalarga. Әллә турunlarınız da tatarcha biləmi? Yox, balalarım bilmirlər. Çünki hatınım Amerikans. Şunun üçün balalarım, torunlar heç tatarca bilmirlər. Amma tatar aşlarım bik bilərlər. Eydəpərəmət eşlibiz, pilmin eşlibiz, bələş eşlibiz. Казанга килергә теләкләре бармы соң? Бар. Сезне нәрсә дип узатып калдылар? Икенче ел безне дә алып барырсыз диделәрме? Әйтәләр. Мин беренче киләм, хәзер карадым. Bundan sonra tam küp kilem. Binden belki tuyarsız. Biz туймыйбыз, biz кунакларны яратабыз, Фарук әфәнде. Гел килегез шулай. Америкада яшәүче татарлар белән очрашканда да бездән сәлам әйтегез. Менә анда шундый телевидение бар, шундый тапшыру бар. Кунакка килегез дип әйтегез. Сабан туйга килсеннәр. Киләләр, алар бик килделәр. Сан-Францискода татарлар, bizim Kobe'deki tatarlar. Bizim cemiyetten Amerika gittiler. Bir diye kişiler. Allar bik kileler bunda.
Мен ең соң келуші мен болдым. Менә Фарук абый шуны сорыйсым килгән мин дә. 20 ел хыяллангансыз, үзегез бизнесмен. Ни өчен килә алмадыгыз соң? Сәбәбе нәрсәдә? Вакыт юк. Вакыт юк. Иң кадерле бер вакыт әйе. Вакыт. Ул аэропланга очып барырга җиңел. Ama вакыт юк. Эш булгач, эштән качырга җиңел түгел. Әйе, менә хәзер инде эшегез куелган, ул үз урынын алган. Хәзер кунакка килеп кенә йөрергә вакыт инде. Балаларыгызны да ертеп килегез, оныкларыгызны да алып килегез. Улым да хәзер миңа ярдәм итә. Шуның өчен миңа хәзер качырга җиңел. Качып түгел кунакка килегез. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Эштән качам. Әйе, эштән. Ama монда кунакка киләм. Әйе. Ярый, без менә сезне күреп бик шат булдык. Мин дә бик шат булдым. булдым. Анда татарларга сәлам әйтегез Әйтәмен. Инде бүген саубуллашабыз. Саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә күрдегез, 20 ел инде татарча сөйләшмәсә дә үзенең туган телен онытмаган Америкада яшәүче милләттәшебез Фарук әфәнде белән әңгәмә кырдык. Бу монда яшәүче татарлар арасында яшәп тә үз телен оныткан милләттәшләребезгә менә дигән үрнәк. Димәк, барыбыз да татар телен саклыйк, читтә яшәүчеләр дә бездән әйбәтрәк татарча сөйләшә икән. Бик зур рәхмәт, Фарук абый. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Бөтен татарларга сәламнар миндән. Тагын килегез. Килермен.